3 ел эчендә яңа татар җыры зәвыклы, яңа милли җырлар иҗат ителә торган мәйданчыкка әверелде. 4-нче тапкыр үткәрелүче бәйгенең гала концертында җиңүчеләр билгеле булды. Пирамида концертлар залында бәйрәм рухы хөкем сөрә. Килгән кунакларны Октаныштан килгән инструменталь ансамбле каршы алды. Тамашачылар концерт алдыннан үзләре дә җырның тәэсиренә бирелде. Бирегә 4-нче яңа татар җыры бәйгесе җиңүчеләрен ишетергә дип килгән тамашачылар җыелган. Әлеге гала концертка кемдер беренче тапкыр гына килгән булса, 4 ел дәвамында яңа татар җырының тугрыклы тамашачылары да барлыкка килгән. Шундыйларның берсе Резида Дәүләтшинем. Без 4-нче тапкыр килдек. Җырлаучылары бик талантлылар. Быелгы концертта конкурста җиңүче дип табылган өр-яңа җырлар белән бер рәттән 3 ел дәверендә танылырга өлгергән җырлар да яңгырады. Аларны сәхнә йолдызлары башкарды. Һәрберсе үзенең иҗатын күрсәтәсе килә. Һәм бу әсәрләр елдан-ел күбәя, безнең географиядә киңәя. Мин һәрберсенә уңышлар телим, һәрбер катнашучы шәхескә. Быел жюри әгъзалары 170 җыр арасыннан 11 җиңүчене сайлап алган. Ел сайын килгән җырларның жюри рәисе дә шуны әйтте, жюри әгъзалары да килешә. Аллаһка шөкер, сыйфаты, дәрәҗәсе арта бара. Һәм безнең конкурста җиңгән җырлар хәзер инде халык арасына кирип бара. Алар хитларга әйләнә. Алар концерт программасына исемнәр бирә. Җиңүчеләр 50 меңнән алып 200 меңгә кадәр акчалата бүләккә ия булдылар. Быел беренче урынга Миләүшә Хәйретдинованың Булат Ибраһимов сүзләренә язылган шагыйрь җыры лаек дип табылган. Аны Татарстанның атказанган артисты Руслан Сейфетдинов башкарды. Әлеге җыр яңа татар җыры бәйгесенең жюри рәисе булып торган Татарстанның халык шагыйре Розил Вәлиевнең якты истәлегенә багышланды. Динә Нәҗметдинова, Илдар Гөлүддинов, Татарстан яңалыклары.